Роберт Шаймарданов истәлегенә багышланган театр конкурсына Татар Шураны Өмет коллективы булат нигә яхшы укый әкият тамашасын видеога яздырып җибәргән. Укучылар Минзәлә дәүләт драма театрында чыгыш ясарга чакыру алган. Бу фестивальгә без үзебезнең балалар белән оештырылган театр тамашабызны тәкъдим иттек. Галимҗан Гыйльмановның Булат нигә яхшы укый дигән әкият тамашасын. Без дуслар белән бу әкиятне куярга булдык. Мин төп герой булып, бу әкияттәге роль Булат, гел икегә укый торган тәртипсез малай булам. Мин Бүкей өясе Булатка математиканы укырга булышам. Ахырсында без чын дуслар булып чыгабыз. Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Роберт Шаймарданов тумышы белән Татар Шураны авылыннан булган. Шуңа күрә бу авылда театр рухы бар диләр. Минзәлә театрның әдәби бүлек мөдире Нурсибә Әдиева сүзе буенча, алар укучылар әзерләгән спектакль сыйфатында бер дә шикләнмәгән. Быелгы балалар мәктәп театрлары фестивале ул тестовый режимда булыр дип киңәштек инде театр дирекциясе шулай тәкъдим итте. Һәм бу фестивальдә безнең 5 район катнаша: Минзәлә, Мөслим, Актаныш, Тукай һәм Сарман районнары. Аларның бөтенсеннән дә заявкалар килде. Минзәлә театрының хезмәткәрләре ярдәм йөзеннән Өмет коллективы янына Татар Шураны авылына килеп, алар әзерләгән әкият тамашаны карадылар. Зур сәхнәдә чыгыш ясар алдыннан аларга төзәтүләр, киңәшләрен җиткерделәр. Рамилә Сәләмова, Динар Нурыдинов, Мөслим телевидениесе.